Исәнмесез, Team TV каналын яратып караучы дуслар. Сез яшьлек тавышын карыйсыз. Сезнең белән без Эльмир Һәм Айгөл Зиянгировлар. Атнаның иң шәп клипларын барлап алабызмы? Алайса, башлыйбыз. Кемнең ничәнче урын алганын соңрак белербез. Әлегә без бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Эльвира Мөхәммәтова бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Яңа клиплар белән сине янәдән көтеп калабыз. Aşk gözünle dünya bu, aşk gözünle dünya bir bu. Матурым, беләсеңме, мин нәрсә яратам? Шопинг, дус кызлар белән ресторанга йөрергә, тәмле итеп ашарга. Булды. Минем премьера турында әйтәсем килгән иде сиңа. Анысын мин дә яратам. Әйдәгез, яңа резидентыбызны каршы алыйк. Сәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Сәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Тәүге тапкыр сине очратканнан бирле күңелемдә калдың, нишләтим инде? Бер карашың җитте мине яулап алырга, ышана алмыйм сине очратуыма. Күңелемне яуладың, уйларымны чуалттың, сине уйлап үтә минем иртә таңнарым. Белмим ничек миңа синсез яшәргә, куркам ялгышлык эшләргә. Сәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Сәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Сәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Зәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Куркам ялгышлык эшләргә. Шундый яратам мин май айын. Бөтен дөнья чәчәккә күмелә. Яңа тормыш башланган кебек, урамда җылы, рәхәт. Синең кебек язны яратучыларны тагын беләм әле мин. Кем баранда? Чираттагы җырчыбыз Айгөл Закирҗанова да миңа сер итеп кенә язга үлеп гашыйк булуын әйтте. Матур язда, матур җырчыбыздан, матур җыр. Әйдәгез бергәләп карыйк. Айлы кишеләр самим хисләре барысы калган. Кабатланмый кире кайтмый юл югалган. Чәчәк сыман матур булган яшьлек гомере. Сагынырлык юксынырлык хатирәләрне. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем.
хыялы булганы көчле теләк, моңлы булганы җырлы булганы минем йөрәк, уйлары булганы юллары булганы сайланылган, киләчәккә яшьлегемнән юл салынган, яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем, яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем, яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем, кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән эзләрем. Матурым, син беләсеңме, безнең катнашучыларыбыз арасында алдан күрүче бар. Ничек? Кем? Соң Радик Шәрәфиев, Һәм? ул сагынмам дип җырлый ич, алдан ук белеп. Біз аның киләчәктә зур иҗади уңышларга ирешәчәген беләбез. Өметле, яшь, талантлы Радик Шәрәфиев. Күзләремә туры карама, хисләремне инде алдама, йөрәгемдә сиңа урын юк, синнән башка якта минем юк. Күптән югалды, кар бураннар белән капланды, яратуың бер мизгел генә, хыянәтең күңелне телә. Язак бикле күптән йөрәккә, яраланмам кабат сөюгә, килмә зинһар мине алдама,
Sağınmam seni Qarama yanama min seni sağınma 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 Чираттагы катнашучыбызны алкышлар белән каршы алыйк әле дуслар. Яшьлек тавышының иң шәп резидентларының берсе Илшат Хамадиев. Тавышлар бирергә һәм кушылып җырларга да онытмагыз. Yanımda oturasın lakin sen bir kerak Нәрсәдер izleysin күзләремә Карап мин карыйм күзләреңә Синең матур күзләреңә Алып китәләр сине поезлар Урманнар, таулар, елгалар Шундый ераклыклар Узаккамы ayırırlar Kıyaş duvar kalkır ay Почта sandığın bir gün aşırsın şulay Gadi konvert yaz sözün көрерсің Аларсың аны шигыремне укырсың Яныңда күңел һәр мизгел сулышында Кулымда кулым йөрәктә карашыңда Пышылдап торам синең исемеңне Тоясыңдыр мин яныңда икәнне Бу безнең йорт, монда яшәрбез бердәм Бу оҗмахның матурлыгы чиксез Монда ялгыз яшәү бөтенләй мәгънәсез Татар эстрадасы бер дә урынында гына тормый. Һәр вакыт яңа җырчылар, яңа җырлар барлыкка килеп кенә тора. Берәүләр китә, берәүләр киткәннәрнең урынына килә. Чираттагы җырчыбыз да ныклы адымнары белән эстрадабызга килеп керде. Лилия Ягуда Сафар, каршы алыгыз. Яратыгыз, тавышлар бирегез. Тукта, тукта, башка келеме хаман сені ойлаймын. Яңалманым қанамашыма денеме.
Алтынын сүндірді сен өзін яраттым назлардан негедір сен күлді мен түгел бары сен ғайыплы барсына келемін яныңа дейіплі ұшқыныма түкті башқа келме хаман сені ойлым дейме ялған белен тұрмашыма тиме менің тиме тиме түкті башқа келме хаман сені ойлым дейме ялған белен тұрмашыма тиме менің тиме тиме бары тек бәхетле болырға тіләдің бит сенен башқаны көрмәді күзләрің үмітлер қаядыр күттіплер жоғалды қиянат дегенін вақытлар тоқталды қайқылды шайқалды күнәледі хисләрім әйтерсін қалмады әйтерге сөзләрім махаббат сүюге лайықлы түгелсің өткені сағынып күз яшын түгелсің махаббат сүюге лайықлы түгелсің өткені сағынып күз яшын түгелсің Tukta başka kelime hamon seni o'ylam deyme yolg'on bilan turmushima tiyme mening tiyme tiyme Tukta başka kelime hamon seni o'ylam deyme yolg'on bilan turmushima tiyme mening tiyme tiyme Матурым, сен нешектер білмейм, мен мына алда булачак клипні шундай яратып қарайм. Мен де һәр катнашучы өчен жан атам инде. Барысын да тигез күреп яратам. Юк, менә киләсе клипта жырда миңа гомумән хатын кызларның барысына да туры килеп тора. Нишләп әле ул? Соң ничек әйтим инде? Айгөл үзенең хисләрен ничек әйтергә белми газаплана. Кызлар бит уялшан булалар. Кызлар гына түгел, егетләр дә кайча хисләрен ничек аңлатырга, ничек әйтергә белми йөри. Әйдәгез булай эшлик. Клипны карыйк һәм хисләрне яшермәскә өйрәник. Айгөл Мирхашимова, ничек әйтим? Мәхәббәтем сиңа булган яшереп
gene görür senin gözlerin mini gene süyer senin yüreğin seni süyer qarашыларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзен барым икән сине сөйә қарашыларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзен барым икән Bu вакыт дигәне яңа гына башланган яшьлек тавышы китеп барады. Ахырына да якынлашкан икән бит инде. Әйдәле, барлык катнашучыларны да искә төшереп алыйк. Ай, сәңгәр күзле сылыккай, әсир иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә, табып үткән эзләрем. Кагылма, җанема, мин сине сагынма. Кагылма, җанема, мин сине сагынма. Кояш туар, калкырай, почта сандыгын бір күн ачырсың шулай. Гади конверт, яз сүзін күрерсің, аларсың аны шигыремне укырсың. Tukta başka kime hamam sine huylan dime Yılhan benim turmuşuma time minim time Sine süye qarашыларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән Кешенең тормышында иң якын кеше ул әни. Әни генә сине нинди бар, шундый итеп ярата белә. Кечкенә һәм зур сөйнечләреңә дә чын күңелдән шатлана. Шуңа күрә әниләргә багышланган җырлар бик күптер инде ул. Шуларның берсен хәзер без сезгә дә тәкъдим итәбез. Каршы алыгыз, Эльмира Сафина әниләргә. Ходай биргән әни
Барлык катнашучыларны да барлап чыктык. Клипларын карадык, җырларны тыңладык. Ә хәзер саубуллашырга да вакыт. Сезнең белән булдык без, Айгөл һәм Эльмир Зиянгировлар. Киләсе очрашуларга хәтле. Пока. Пока-пока.